لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Бөтен аләмнәрне, бөтен дөньяларны юктан бар итүче Аллаһ Субханаһу ва Тааля хәмд булсын. Ике дөньяга рәхмәт булыш Пәйгамбәребез Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түрләрдән чыккан салават, салават, э, салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, җәмәгать, тусаббиху лаху самавату сабгу вал арду ва ман фихинна. Аллаһ Тәгаләгә ди, тәсбихләр әйтеп тора бөтен күкләр, җиде күкләр һәм җир ди. Һәм шул күкләрдә һәм җирләрдә булган нәрсәләр бөтенесе Аллаһ Тәгаләгә тәсбихләр әйтеп тора ди. Ва ин мин шәйин илля юсаббиху бихамдих. Һәм бернинди бер нәрсә калмый ди, хәтта иң кечкенә нәрсә булса да, Аллаһ Тәгаләгә тәсбихләр әйтмичә. Вәләкин ла тафкахуна тасбихахум. Ләкин сез ул әйткән тасбихләрне белмисез ди, тафкахуна теге аңламыйсыз, ишетмисез. Алар ничек әйткәнен белмисез сез, ул сезгә ирешми, ләкин бөтен мәхлуклар, бөтен теге җирдә, су астында булсын, җир йөзендә булсын, күктә булсын, бөтенесе Аллаһ Тәгалә тәсбихләр әйтеп тора. Иннаху кана халиман гафура. Ләкин Аллаһ Тәгалә ул йомшак һәм гафу итүче. Һәм инде җәмәгать менә шул мәхлуклар арасында без, кешеләр. Һәм бөтен мәхлукларны җәмәгать Аллаһ Тәгалә безнең файдабыз өчен яратты. Һәм без шул мәхлуклар белән бөтен Аллаһ Тәгалә биргән нәрсәләр белән файдаланабыз. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва ин та'удду ни'маталлаһи ла тухсуха." Әгәр дә ди Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен, нигъмәтләрен саный башласагыз, санап чыга алмыйсыз ди. Ул чиксез, аның нигъмәтләре чиксез Аллаһ Тәгаләнеке. Безнең шул тырнак үсүебез, безнең чәч үсүебез, монда башыбызда чәч үсә, керфекләрдә монда чәч үсми мәсәлән. Монда да чәч, монда да чәч. Ләкин файдабыз өчен бер җирдә үсә, икенче җирдә үсми чәчебез. Иң кечкенә нәрсәләрне Аллаһ Тәгалә безнең файдабыз өчен яратты. Ә без, җәмәгать, шул тиешле дәрәҗәдә Аллаһ Тәгаләгә тәсбихләр әйтәбез микән, юк микән? Аллаһ Коръәндә әйтә: "Ва лакад атайна Лукман аль-хикма." Лукманга ди без хикмәтне бирдек ди. Ә нишкур лилләһи, хикмәт нәрсәдә? Лукман нәрсә, нинди әйберне үк аңлады? Аллаһ Тәгаләгә шөкер итегез ди. Аллаһ Тәгаләгә шөкер итегез, вә мә яшкур фә иннәмә яшкуру ли нәфсихи. Һәм кем, кем шөкер итсә, ди, Аллаһ Тәгалә үзе өчен шөкер итә. Үзенә файдасы кайта. Намаз укыйбыз икән, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтләр әйтеп, Аллаһ Тәгаләне зурлап, Аллаһ Тәгалә белән элемтәдә булып, ләкин намазның файдасы җәмәгать үзебезгә кайта. Уразаны тотабыз икән, Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәп. Ләкин уразаның файдасы үзебезгә кайта. Кешеләргә садака таратабыз икән, җәмәгать, зәкәтен акчасын түлибез икән, Аллаһ Тәгалә кушкан дип. Ләкин шул тараткан акчаның бәрәкәте, зәкәтнең тараткан шул зәкәтләрнең акчасының бәрәкәте үзебезгә кайта. Акчабыз тагын да күбәеп китә. Һәм бөтен нәрсә дә шулай җәмәгать. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтибез икән, харамнан тыелабыз, хәләлгә якынаябыз, хәләл ризыклар ашыйбыз, бөтенесе үзебезгә файда булып кайта. Вә мән кәфәр, аннары Аллаһ Тәгалә әйтә шул аятьтә. Ә кем кеферлек кылса, кем шөкерсезлек кылса, фә инналлаһ ганиюн хәмид. Аллаһ Тәгалә ул бай һәм мактауга лаеклы. Һәрхәлдә Аллаһ Тәгаләгә бернинди зыян килми. Без шөкер итсәк тә, итмәсәк тә, без көферлек кылсак та, кылмасак та, Аллаһ Тәгаләгә бернинди зыян да, файда да юк ул әйбердән. Ул бөтенесе үзебез өчен, җәмәгать. Шуңа күрә, җәмәгать, менә без намазга баскан саен безгә инде шулай Аллаһ Тәгалә кушты, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм өйрәтте, Фатиха сүрәсен укыйбыз. Шуңа күрә Фатиха сүрәсендә җәмәгать рәкәгать саен Иһдинәс сиратал мустәкыйм. Безне туры юлга бастыр. Без бит инде болай да туры юлда, намазда бит инде шуны укыйбыз. Бу нинди мәгънәдә Иһдинәс сиратал мустәкыйм? Безне туры юлга бастыр. Намаз саен, рәкәгать саен шул сүзне кабатлап торабыз. Аның мәгънәсе җәмәгать шул менә безнең шул безне динебездә нык тот. Без менә шул юлга бастык икән, шул юлны тотып, шул юлда нык булып, шул үлгәнчегә кадәр шул юлны калдырмыйк. Чөнки җәмәгать күп вакытта менә дин юлына басабыз да, башта дәртләнеп, яңа әйбер дип кызыгып эшлибез дә, аннары берничә вакыт үткәч, кеше суына башлый. Суына башлый, ярар, моны эшләмәсәң дә була, ярар, намазларның бөтенесен укымасаң да була, ярар, кич белән кайткач намазларын әле укып чыгырмын әле ничек булса да, бишесен дә бөтенесен бергә җыеп. Башта тырышты кеше, вакытында укыды, ничек булса да, аннары ярар, болай да ярый инде. Бөтенләй эшләмәгәнгә караганда яхшырак бит инде дип. Ләкин җәмәгать Аллаһ Тәгалә һәрбер нәрсәнең үзенең мәгънәсен биреп, һәрбер нәрсәнең үзенең шартын куеп, безгә менә шул әйберләрне кушты эшләргә. Шуңа күрә безгә тырышырга кирәк, шул Аллаһ Тәгалә кушкан буенча бөтен эшләрне башкарырга. Һәм Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи вәсәлләм шундый сүзләр бар, шундый догалар безгә ирештерде. Пәйгамбәребез әйтә торган, Я мукаллибәл кулуби сәббит кальби аля диник. Эй, син йөрәкләрне алмаштырып торучы, без минем йөрәгемне үзенең динендә нык кыл. Бу пәйгамбәрнең саллаллаһу алейһи вәсәлләм догасы. Пәйгамбәр Аллаһ Тәгалә вәхилә җибәреп торды, фәрештәләр җибәреп торды. Алай булгач та, ул шундый аерым бер дога кылып торган. Эй, йөрәкләрне шулай сарыф итүче, йөрәкләрне әйләндереп куючы, минем йөрәгемне диндә нык тот, нык булсын. Пәйгамбәр үзе үзе йөрәге өчен куркып торган. Һәм бүтән бер догасы бар, Аллаһумма мусаррифал кулуби сарриф кальби, сарриф кулубана аля тагатик. Эй, син йөрәкләрне шул сарыф идара итүче йөрәкләр белән безнең йөрәкләребезне сиңа итагать итүдә теге юнәлдер. Җибәр безнең йөрәкне шул якка. Йөрәгебез дөрес якка карасын. Сиңа итагатьле булу ягына карасын дип, безгә Аллаһ Тәгалә шундый Пәйгамбәребез безгә шундый менә догалар калдырды һәм инде бу безгә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм мисалы һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзе өчен курккач, безгә инде җәмәгать бигрәк тә үзебез өчен куркырга кирәк, үзебезне сакларга кирәк. Безнең йөрәкләребез шундый дингә, дин юлына бастык икән, йөрәкләребезне ныгытырга кирәк шул дин юлында. Аллаһ Тәгалә йөрәкләребезне ныгытсын, дин юлында яшәп, дин юлында йөреп, Инде бу дөньядан киткәндә дә ахыргы сүзләребез Лә иләһ иллаллаһ Мөхәммәдүр Расулуллаһ булсын һәм инде ахирәткә ирешеп, җәннәт әһелләреннән булырга насыйп итсен. Бәракаллаһу ләнә вә ләкүм фил Куръанил азим, нәфәна вә иякүм бил аяти вә.